Исәнмесез? Татар матбугаты ничек итеп үзенә карата ала укучыны? Һәм укучылар бармы? Һәм алар нәрсә табалар матбугат битләрендә? Минемчә, вакыт машинасы белән. Вакыт машинасы ул тарих дигән сүз. Тарихны яктырту, узган гасырларда, 1000 еллыкларда булган вакыйгаларга игътибар итү. Без бүген яшибез. Әти-әниләребез ничек яшәгән, бабаларыбыз ничек яшәгән, бездән нәрсә калачак һәм без нәрсә белән башка дөньяга кызыклы, башка халыкларга кызыклы. Шулай дип уйлаганда, әлбәттә, татар матбугатында таба торган байлыклар күп кенә. Мираж журналы, аның 11-нче санының тышлыгында Томский турында, соңгы вакытта күп сөйләшәбез. Томский. Безнең Мираж журналының июль санында Солтан Шәмсинең бер язмасы башланган иде. Этрусклар Рим остазлары. Нинди халык булган бу этрусклар? Сәүдә арабы, менә нинди сәүдә арабы аның күрсәтелә 9-нчы биттә. Ә бит бу халык яшәгән 27 гасыр элек. Ни өчен Солтан Шәмси шул ерактагы Италиядагы тормышларны 27-нче гасырга игътибар итә? Укыгач белерсез. Солтан Шәмси язгач, димәк безнең татарларга да кызык яклары бар. Ә менә 12-нче биттә татар бистәләренең шанлы тарихы дигән язма. Йорт Оры авылы, ул Новосибирск өлкәсендә. Һәм менә шушы Томскига барганда татар галимнәре, журналистлары шунда кергәннәр. Беләсезме, ничә ел элек яшәгән монда татарлар? Чат татарлары Новосибирск өлкәсенең Йорт Оры авылында 1200 ел диләр. Бәхәсләшергә мөмкин, ләкин шундый тарих һәм анда оештырылган Иман җәмгыятенең җитәкчесе Навил әфәнде Шаһбатдинов, мин аны шәхсән беләм, аңлатачак. Һәм бу юлы да ул кунакларга аңлаткан музейын, менә нинди кызыклы музей күрсәтелә монда 14-нче, 15-нче битләрдә. Ә киләчәктә шушы Новосибирск өлкәсендә яки Себернең башка төбәкләрендә нинди авыллар калачак һәм аның цивилизациясе бүген нинди чагыштырырлыкмы 1000 ел элек булган хәл белән? Һәм бер 10 ел үткәч, 20 ел үткәч нәрсәләр булыр? Вакыт машинасы нәрсә күрсәтерсең? Шулай ук бу журналда Пенза губернасының Чимбар өязендәге Кашкару, Киккын, Мәшәли, Тәләттин, Рәшиттин, Кабылкын исемле татар авыллары турында сөйләнә. 6 авыл дип йөрткәннәр бу авылларны. Эзе калган архивларда бар. Журнал бу турыда сөйли. Шунда ук Томский йомышлы татарларының Кузнецкий крепосте төзелешендә дигән язма бар, рәсемнәр дә бар, шаккатыргыч хәлләр. Бу якларда татар цивилизациясе күптәннән шулай булган икән дип уйламаганда идек. Ә вакыт машинасына утырып күршедәге Ульяновскийга, Сембергә барсак, нәрсә күрербез? Анда да татар бистәсе булган. Аның да планнары, хәтта фоторәсемнәре калган шушы бистәнең, андагы йортлар калган, шәхесләрнең исемнәре калган. Матбугат турында сөйләгәндә, әлбәттә, Сибирия газетасын карамыйча булмый. Томск шәһәрләренең тормышы турында Сибирия 1912 елда нәрсәләр язган? Томский хәбәрләре. Кем белгән дә, кем күргән? Мәхәллә җыены, җәмгыять файдасына сеанс, рөхсәт итмәү һәм башкалар 33, 34, 35-нче битләрдә шундый тамашалар турында белә аласыз. Хәтта Томскида татар театры тарихы да булган. Ә быел без күп беләбезме ул Томский яки Омский татарлары ничек яшәгән һәм анда шәһәр цивилизациясе, шәһәр мәдәнияте булганмы, юкмы? Ә Екатеринбургта сәүдәгәр Агафуровлар йорты, анда вәкилчелек урнашкан, аларның цивилизациясе, андагы татарларның нинди кыяфәттә булуы, рәхим итеп карагыз. 47, 48, 49 битләрдә күрегез аларны. Күптән түгел төбәкне йөрәнүчеләрнең форумында күрсәтелгән башка тамашалар, рәсемнәр дә биредә күрсәтелгән. Казан губернасы Әблә карьясының Екатеринбург мишчәне Сәгъдетдин Фәйзулла улы 77 яшендә вафат дип язылган бу кабер ташында 54-нче биттә. Карагыз, кабер ташлары да китап кебек сөйләп тора. Шулай ук Дәрдемәтнең барланмаган иҗат үрнәкләре турында белә аласыз. Зәкир Рәмиев, бөек шагыйрь, аның тәрҗемәсе басылмаган булган икән, Абакамның көтепханәсе дигән, һәм менә шул турында язма бар. Бу да вакыт машинасы күрсәтә торган бер мөгъҗиза. Ә беләсезме, Баулы районында туып үскән Сирин Батыршин кем булган, ул ничек яшәгән? 1930 елларда репрессияләнгән,
сугышта катнашкан, сугыштан соң кайтып үлгән һәм аның поэмасы турында белә аласыз. Ул булган һәм бу поэмада булган һәм сирин булган. Ул Татарстанның баулы ягының татар дөньясының бер кызыклы шәхесе. Зур язучы Аяз Гыйләҗев. Аның турында да безнең Мирас журналында бар. Дин кушканча яшәде дигән язмада Нәкия ханым Гыйләҗеваның, Аяз Гыйләҗевнең тормыш иптәшенең язмасы басылган. Шуңа күрә бер журналда, кечкенә бер журналда милләтебезнең тарихы 100 елла, хәтта 1200 ел булган хәлләр дә күренә. Юан булгач, калын санын ватаным Татарстанның карыйбыз. Анда әлбәттә 100 ел түгел, 100 минут, бәлки 3 көн, 5 көн, 5 атна элек булган хәлләр тасвирлана. Бусы инде бүгенге тарих. Ир адыл булгач түзәсеме дигән язмада бүген хәрбиләр, солдатлар ничек хис итә үзләрен? Ни өчен кайбер егетләр шундый җинаять ясарга да һәм кыерсытырга да сәләтле булып чыгалар, дидәпчене була һәм ничек тотарга армиядә. Шулай итеп безнең Ватаным Татарстан, Шәһри Казан һәм башка газеталарда бүгенге көн, бары тик бүгенге көн тарихка әйләнеп карарга вакыт та юк. Бүгенге көннең вакыйгалары, проблемалары кызык булып күренә үзебезгә. Ә менә бер 5 елдан, 10 елдан, 15 елдан бу язмалар нинди мәгълүмат бирер? Кызык булырмы һәм безнең тормышның хәзерге проблемалары тарихка кирип китәр микән, юк микән? Хәзергә әйтә алмыйм. Мәдәнизмгә да бүгенге проблемалар яктыртыла. Мәсәлән, яшьләр спектакльләр уйнаганнар. Һәр шимбәдә Камал театрының кече залында уйнала. Томан дигән әсәре бар, Гүзәл Сәгыйтованың һәм башка тагы әсәрләр бар. Шулар турында әйтелә. Ләкин без бит инде кызыксынабыз кичәге көнне узган гасыр белән. Узган гасырның 29 елында Кузнецкий янындагы берничә авылда Гаит бәйрәмен үткәргәннәр. Рафис Җамдихан тасвирлый моны. Шушы вакытта дистәләгән атларга тезелешеп, кораллар хәтта күтәреп, һаваларга атып Корбан бәйрәмен билгеләгәннәр, ягъни протест белдергәннәр. Ни өчен мәчетләр тыела, ни өчен безнең дини чараларыбыз тыела? Шундый ничектер ачыктан ачык каршы әйтеп, зур бәйрәм үткәргәннәр. Корбан гаете мөбарәк дип. Һәм шунда ук берничә атнадан алар өстеннән мәхкәмә үткәрелгән һәм шушы Корбан бәйрәме үткәрүчеләргә җәза куелган. 10 кеше атылган һәм берничә дистә кеше озын срокларга төрмәгә утыртылган. Күзней процессы дип аталган Рафис Җамдиханның язмасы тетрәндерә. Бүгенге көннәрдә иҗат итүче композитор Илмир Низамовның әле Парижга, Германияга барулары һәм Эльмира Каримуллина белән концерт бирүләре турында мөгаен киләчәктә дә белерләр, вакыт машинасы аларны төшереп калдырмас кебек. Әмәтхан Солтан, 2 тапкыр Советлар Союзы герое. Кырым татары милләтеннән булган бу егет 25 яшендә шундый зур батырлыклар эшләгән, хәтта аңа тагы 2 тапкыр геройлык, герой йолдызы бирә торган каһарманлыклар башкарган. Бу каһарманлыклар өчен өстәмә йолдызлар бирелмәгән, чөнки инде ул вакытта Кырым татарлары җәзаланып башка якларга күчереп ташланган. Аның язмышы, Кырым татарларының язмышы һәм аңа карата куелган һәйкәлләр. Шулай итеп Әмәтхан Солтан һәм Кырым татар милләте кичергән эшләр тарихка кирип калган. Һәм әле дә бу халыкның язмышы тарихка кирип бара. Мәдәни җомганың бу санында Казан ханлыгы тарихына яңаша караш дигән язма белән Марк Шишкин дигән галим чыгыш ясый. Нинди яңалык бу? Без беләбез, Казанны алуның сәбәбе әлбәттә Мәскәү кенәзлегенә кушу, Казанны география, ничектер башка дөньяга киңәю, дин урнаштыру, үзгәртү һәм башка шундый максатлар. Бу юлы Марк Шишкин әйтә елга фактор. Рус милләте, рус халкы һәр вакытта елгада яшәргә, елга диңгез буйларыннан хәрәкәт итәргә яраткан, шулай таралган ди. Кем Идел белән хакимлек итә, ул шушы дөнья белән, ил белән, тарих белән дә хакимлек итә дигән фикерне әйтә. Иделне, Казанны алуның шушы әһәмияте. Ягъни дәүләт корган вакытта кемнең елгасы, шуның дәүләте һәм киләчәге шуның дигән фикерне бик кызыклы аргументлар белән раслый. Һәм шул ук мәкаләдә Марк Шишкин Улуг Мөхәммәднең
үзенең кардәше, туганы, дусты буларак урыс кенәзләренә мөрәҗәгать итү. Ягъни Идел тирәсендә нинди дә булса милли, дини генә түгел, ә ниндидер кардәшлектә булган һәм һәр ике якта да, мәсәлән, Казан ханлыгында урыслар һәм урыс гаскәрләре арасында Казан ханлыгы, Касым ханлыгы вәкилләре булу турында да әйтә. Марк Шишкин үзенең мәкаләсендә бер кызыклы фикер әйтә. Казан ханлыгы турында без нәрсә беләбез? Нинди символ бу? Казан ханлыгы яулап алынган, дәүләтчелек җимерелгән. Бары шуны гына беләбез. 50 ел элек, 100 ел элек бу ханлыкта нәрсә булып торган? Кемнәр белән нинди эшләр башкарылган? Ни өчен аннан елга да Казан ханлыгы да яулап алынган? Бу мәсьәлә Марк Шишкин фикеренчә хәл ителә башланган 100 ел элек. Аның нәтиҗәсе генә шундый хәлгә китерелгән. Мөгаен сезгә дә бу мәкалә ошар һәм аның аргументлары игътибарга лаеклы булып табылыр. Безнең гәзит мөстәкыйль гәзит, онда әлбәттә мөстәкыйль фикерләр әйтелә. Барысы да кемгәдер ошап бетмәскә дә мөмкин, ләкин милләткә яки Татарстанга, дәүләткә каршы фикер әйтелгәнен күргәнем юк. Тарих турында бар бераз, ләкин бу юлы бер тарихка керергә мөмкин бер фактны әйтәсе килә. Татарсофт дигән үстәмә приложение, тәрҗемәче компьютер программа куелган, һәм хәзер инде тәрҗемәче итеп компьютерга саласында, әле Яндекстан гына түгел, Татарсофт аша да татарча шигырьне, прозаны күрергә була. Урысчаны татарчага, татарчасын урысчасын бәлки киләчәктә татарлар компьютер аша тәрҗемәче җиктеләр шушы 2019 елларда дип белеп торырлар. Бу саннарның баш исемнәре үзенчәлекле: татар-башкорт дуслыгы, реаль чынбарлык, мактаулар Русия армиясендә яна фаҗига, иреннән зарланмаучы хатын-кыз җәннәттә булыр һәм башкалар. Ләкин безнең гәҗитнең бу санындагы бер язма мөгаен тарихка керер. Биредә Татарстан президентының юлламасыннан цитаталар бирелә һәм хөрмәт белән әйтелә бу вакыйга турында. Милли мәсьәләләр һәм татар теленең сакланып калу кирәклеге турында әйткән сүзләре татар телендә яңгырады дип әйтелә газетта. Узган чыгышларында да ул татар телен яклап, гореф-гадәтләребезнең сакланып калуы кирәклеге турында үз фикерләрен әйтеп торды. Ягъни Татарстан президентының депутатларга юлламасында милли мәсьәлә дөрес куелган дип саный Рафкат Ибраһимов, ул Казанда яши. Газетада цитата тагы бирелә. Президентыбызның республика прокурорына мөрәҗәгатендә рус һәм татар телләре бер дәрәҗәдә мәктәпләрдә тикшерү үткәреп, борчып йөрмичә Конституциядә язылганнарның төгәл үтәлүен булдырырга, ниндидер үзгәрешләр кертергә кирәк булса, прокуратура түгел, Татарстан дәүләте дәрәҗәсендә каралыр дигән сүзләрне күңелгә ятышлы дип әйтә автор. Ягъни сирәк була торган хәл мөстәкыйль газеттә, тәнкыйть торган газеттә баш исем шундый: президент юлламасы күңелгә ятышлы булсын, хәерлегә булсын, ешрак булсын. Шулай да татар матбугатында без вакыт машинасына еш утырабызмы? Бүгенге тормышны яктыртканда тарихка керлек әйберләр язабызмы, укыйбызмы? Шунысы ачык. Тарихны яктыртмаган матбугат, милләтнең бүгенге проблемаларын, актуаль авырткан җирләрен сөйләмәгән матбугат үзе тарихка керә алмаячак. Милләттә шулай. Хәзергә сау булыгыз.